Бүгенге яз иртәсен матурлап 60 ел элек якты дөньяга тату һәм ишле Сайфуллиннар гаиләсендә бердән икәү игезәк балалары туа. Хак Тәгалә әмере белән милаем кыз бала безнең сөекле әниебез була. Бүген Арифуллина Хөрия Шөкүр кызын кытлап китеп, иң җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз, дип башлаганнар уллары Радик гаиләсе белән Ленар һәм оныгы Илсаф. 8нче бала булып, әби белән бабай кулларына бик гүзәл, сабыр, күңел тутырырлык бала алганнар. 1980 елда әнкәебез мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәренең теге училищесында һөнәри белем ала. Шунда ук үзенең хезмәт юлын башлап җибәреп, 2 ел буена эшли. Кындык каны тамган туфрак барыбер үзенә тарта, һәм ул 1983 елда янәдән туган авылына әйләнеп кайта. Эшен теге филиалында дәвам итә. Шул чак 1984 елның 24 ноябрендә авыл егете Арифуллин Мәрвәиз Зиннәтулла улын очратып, матур гаиләләрен корганнар. Татулыкта һәм мәхәббәттә бер-бер артлы безне, улларын якты дөньяга китерделәр. Тырышлык куеп, бар көчләрен биреп, безне чын кешеләр итеп тәрбияләп, белем бирергә тырыштылар. Бүгенге көндә мин, уллары Радик Димитровград шәһәрендә гаиләм белән яшим. Ленар Тольяттида гомер сөрә. 1987 елдан алып, әниебез балалар бакчасында тәрбияче ярдәмчесе буларак эшкә урнаша. Һәм бүгенге көнгә кадәр намуслы килеш шушы урында хезмәт сөрә. Кайда гына эшләмәсен, аны бар хезмәттәшләре дә яратып хөрмәт иттеләр. Тәвәккәл, гадел, тырыш булуы өчен яраттылар. Кызганычка каршы гаиләбезнең түген көтмәгәндә кара болытта каплады. Бары 57 яшендә әткәебез мәңгелеккә китеп барды. Бу кайгы барыбыз өчен дә бик авыр булды. Туган йортыбызда бер ялгызы калган әнкәй әле бүген дә чын барлыкны кабул итә алмый. Күкләргә карап сабырлык сорый. Әмма киткәннәр артыннан барып булмый. Тормыш алга сөрә. Әнкәй күп санлы дус туганнары, күршеләре белән аралашып көннәр үткәрә. Без балаларын ерактан сагынып көтеп ала. Аның һәр вакыт табынында тәмле ризык, өе пөхтә, йөзе ачык шат. Тырышлыгы да капка төбеннән үк күренә. Җәй белән гел чәчкәгә күмелгән бакчасы, төрле яшелчә, җиләк җимеш, кош-корт үстерүе генә ни тора. Әнкәй бер генә көндә тик тормый ул. Безне дә әткәй белән алар хезмәтне сөергә өйрәттеләр. Кадерле, газиз, сөекле әнкәебез, рөхсәт ит сине бу матур юбилеең белән котларга. Малайлар булгач төрле шук чакларыбыз да булгандыр. Күңелеңә авырлык китереп рәнҗеткән булсак гафу үтенәбез. Алда сине кадерләп, кайгылар китермичә яшәргә тырышырбыз. Син дә сөеклебез, үз-үзеңне безнең өчен сакла. Син исән булсаң, безнең йортыбызда мәңге утлар яныр. Без дә сабый балалар булып калырбыз. Сәлам әнкәй, бүген синең бәйрәм. Без улларың булдык котларга. Ни бар йөрәк җылыбызны хәзер шушы шигырь аша юлларга. Күптән инде үсеп җитсәк тә без, синең янга тарта күңелләр. Син булганда без бит һаман бала, без бит әле ятим түгелләр. Кайтабыз да, табын артларында утырабыз, шәйләр ишеп гел. Тәрәз төбендәге матур килеш елмаядыр чәчкә аткан гөл. Синең йөзең шатлык белән тула, килеп керсә өйгә балалар. Бүген җаным, кадерле кешеләрең бары саулык теләп калалар. 60 яшь ул, әле картлык түгел, бу картлыкның тик язы гына. Каршыларбыз бик күп юбилейлар, бары исән әнкәй бул гына. Шул форсаттан файдаланып, әниебезнең игезәк сыңары булган абыебыз Харис Шөкүр улы Сайфуллинны да котлап китер идек. Абыебыз безнең өчен гомере буе үрнәк булды. Сокланырлык гаиләсендә ул батыр ир-ат булып яшәп, район күләмендә абруй һәм хөрмәт казанган шәхес. Кадерле кешебез, рөхсәт ит сине дә әлеге матур юбилей белән котлап бары җылы теләкләр юлларга. Алда да сау-сәламәт булып, гаилә иминлегендә бала-оныклар бәхете күреп яшәргә язсын. Эшеңдә уңышлар, тормышыңда бәрәкәт булсын. Абыебызга бүген 60 тулган. Кем ышаныр безнең сүзләргә? Карагандай була әле егет, туры итеп һәрбер күзләргә. Тик исән бул абый, калганын булдырырсың алда барында. Ялгыз түгел бит син гомер буе, туганнарың яңда барында. Хөрмәтле Хөрия Шөкүровна, бала-оныкларыгыз җылы теләкләр белән бер рәттән махсус сезгә дип бүләккә җырда сайлаганнар. Кабул итеп алыгыз.
күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә, юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме